TV. Selam dostlar. Uramda kız, көңілді яз, эфирда шоу-біз тапшыруы. Татмос ТВ телеканалында мен Лилияна Ирназарова. Хам аңлауығызша, бүгін Татар эстрадасы яңалыклары белән сезне мин таныштырырмын. Бүгінгі шығарылышта Рифат Зариповның Уфада ат казанган артист исеме алуы, Данир Сабировның ябыгуы, Айрат Ильясовның гаиләсендәге сөенче, Айгөл Рахимованың сольный концертына әзерләнү хакында сөйләрмен. Instagramга кірсәң, ниләр генә күрмисең дә, ниләр генә белмисең. Берничә көн Данир Сабировның сторisen күзәтеп бардым. Җырчы юморист көн сайын иртән язучыларына хәерле иртә тели. Вакытны күрсәтә һәм бу вакытка һава торышы нинди булуын билгели. Ләкин соңгы арада җырчы тән авырлыгын да теркәп бара башлады. Баксаң, Данир ябыга икән. Бер көнне 75 кило 600 грамм булса, икенче көнне 74 кило 500 грамм гына калган. Данир, мондый темплар белән барсаң, бөтенләй Рифат Зариповка әйләнүең бар. Артыкка җибәрмә. Татар эстрадасында янәдән Baby Boom. Танылган шоумен, алып баручы Айрат Ильясов һәм җырчы Ләйсән Сынагатова өченче бәбиләрен көтә. Искәртеп үтәм, Ильясовлар гаиләсендә инде 2 кыз, Ралина һәм Эльвина үсеп килә. Өченчеләр кем булыр? Анысы мөһим түгел, сау-сәламәт булсын. Сездән яңалыклар көтеп калабыз, Ильясовлар. Әлегә баягы шул Instagramда күрдем. Вадим Захаров үзенең таланты бармы дип борчыла икән. Танылган җырчы сторисында "Менә минем талантым бармы икән, дуслар" дип сорау видео керткән иде. Вадим, барлык тамашачылар исеменнән җавап кайтарам. Бар синдә талант, бар. Җырла, тамашачыларны сөендереп, җырлар иҗат ит. Рифат Зарипов Уфадан Татарстанның ат казанган артисты исемен алып кайткан. 7 ноябрь көнне Башкортстан каласы Уфада Татар җыры эстрада фестиваленең гала концерты узды. Концертта татар эстрадасының иң шәп артистлары иң популяр хитларын башкарды. Рифат Зарипов та әлеге чарада катнашкан. Нәкъ менә шул концерт барышында җырчы ат казанган исемен алганда, Гөлназ Сафарова җырчыны сәхнәгә чакырганда Татарстанның ат казанган артисты Рифат Зарипов дип игълан иткән. Рифат моны истә калдырган һәм Гөлназга рәхмәт сүзләрен Instagramда җиткергән. Карап китик. Айгөл Рахимова күптәнге хыялын чынга ашырып, сольный концерт куярга планлаштырып йөри. Тиздән җырчы тамашачыларына үз концерт программасын тәкъдим итәчәк. Әлегә Айгөл бар серләрне ачып бетерергә теләмәде. Концерт кайчан, кайда булачагын да әйтмәде. Ләкин яңалыклар булса, сез беренчеләрдән булып, шоу-біз тапшыру аша беләчәксез. Иң тәмле матур яңалыкны десертка калдырдым. Татарстанның халык артисты Хәмдүнә Тимергалиева кардинал рәвештә образын үзгәрткән. Аңа хәзер күп дигәндә 50 яшь биреп була. Җырчы шул рәвешле 22 декабрь көнне Пирамидада узачак Татар җыры эстрада фестиваленә әзерләнә икән. Күлмәкләр сайлыйм, халыкны шак катырырга әзерләнәм ди ул. Ну, Хәмдүнә апа, ну молодец, булдырасыз, сезне яратмаска мөмкин түгел. Якташым, Башкортстанның ат казанган артисты, сезнең яраткан җырчыгыз Әнвәр Нургалиев күптән түгел генә чыккан "Кычаклама яратмыйча" җырына клип төшергән. Аны сез Татмос ТВ каналының YouTube'ында карый аласыз. Ә клипның тизерын хәзер бергәләп карыйбыз. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шибәр. Үбішу, күрішу, ұшырашулар туйдырды инде.
Нәрсә тәкъдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче рәхәтле уйныйбыз. Кочаклама, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. ТМТV Production коллективының чираттагы клибын инде Татмос ТВ каналында күреп өлгергәнсездер. Ләкин күрми калганнар өчен аның кыска вариантын күрсәтми булдыра алмыйм. Тулы версиясын безнең социаль челтәрләрдә таба аласыз. Ак күбәләк булыйм микән? Күбәләк булыйм микән? Паралап үтсен булган мөрәләр гел бергә булыйм микән? Автор башкаручы Үч Баһадир әтисе Гүзәл Идрисованың яраткан ире. Кем икәнен таныдыгызмы? Әлбәттә, ул Илназ Бах. Дамир Зиннатуллинның бүгенге чыгарылыш өчен аның белән кызыклы репортаж ясалган. Бергәләп карыйк. Бахлар гаиләсенең яңалыкларын, автор башкаручының планнарын белик. Репортажны карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-біз командасы бүгін Аристократ бильярд клубына келді. Һәм минем янәшәмдә Татар эстрадасының популяр җырчысы ул да булса Илназ Бах. Илназ, сәлам. Сәлам Дамир, сәлам барча әлбәттә ТМТV тамашачыларына ялкынлы физкульт, кайнар сәлам. Бильярд белән син бик мавыгасың икән, шуңа күрә мастер-класс үткәрергә әзер инде, әйме? Мавыгасын дип мин инде аның хәтле специалист түгел. Беренчедән аның хәтле бирелеп китеп уйнап белмим, әмма дә ләкин күңелем белән мин иң яраткан өлешләремнең берсе ул теге шушы спортка кереш аягы инде бильярд уйнау. Һәм яратам мин балыктарга, әмма дә ләкин пока әле вакытта җайда тигәне юк. Балык тотырга икенче юлы барырбыз. Бүген инде без аралашырбыз, бильярд уйнарбыз һәм инде әле баянда да уйнап күрсәтер безгә Илназ Бах. Әйдә киттек бергә. Әйдә. Әйдәгез. Язылган кадәр яшәрбез, артын сорап булмый. Узган гомер узар инде, узар дип елап булмый. Язылган кадәр яшәрбез, артын сорап булмый. Дуслар, шулай итеп Илназ Бах белән без урыс бильярдын уйнарга әзербез. Килар колыбызда мастер-класс үткәрәчәк. Алай-булай теге дөрес эшләмәсәм күрсәтәсең инде, әйме? Нәрсә дип әйтәйин, мастер-класс эшләрлек, сиңа һәм мастер-класс күрсәтерлек мин инде аның хәтле зур игрок дип үземне санамыйм. Мин любитель гына тоже үземдә. Мин инде андый уенчыларга безнең өлкән дип әйтсәм инде теге югары дәрәҗәдәге безнең артистларыбызны әйтергә, мәсәлән, Рөстәм Закировны, халык артисты Вил Усмановны, менә алар инде действительно чын игроклар. Шулай ук инде менә безнең яшьтәге артистларга килгәндә, шулай ук дусларыбыз Илнар Сәйфиев, Раяз Васыйхов һәм инде Филус Кахировлар белән дә без инде менә шулай уйнаштыргалаштыргалыйбыз әзрәк. Дуслар, нәтиҗәләр менә шундыйрак. Мастер-класс үттек. Мастер-класс яхшы булды ахырсы. 2 шар кирде, Аллага шөкер. Хәзер инде монда 9 булды бай. Молодец, спасибо за игру. Рәхмәт бизур уен өчен. Уен булды, чакыруыгызга рәхмәт. Әлбәттә. Тагын киләбез. Алла теләсә, Ходай кушса, шушындый шоу-біз программалар менә без артистлар өчен генә түгел, гомумән алганда карап утырган тамашачы, карап утырган халыкка да ул бик тә кызыклы. Һәм теге ничек дип әйтик, шушындый программаларны тагы да булдырып, тагы да шы программалар дәвам итсен, уңышлар сезгә. Рәхмәт. Булды? Уйнадык. Молодцы. Илназ, нинди яңалыкларың бар? Ничек хәлләрең гомумән? Дамир, булай оптимиллах ялганда Аллага шөкер, барда исән сау, барда әйбәт. Малайлар шаугыр килеп яшәп ятабыз.
туган якларга, әни янына, абыйлар янына кайтып килгәлибез. Кай вакытта эш белән кирип килсә, эш белән барып кайтырга туры килсә, кирип чыгабыз инде. Балаларны менә бу арада каникулларда, ниләрдә дигәндәй калдырып әдрәк кенә әбиләрдә, бабайларда калдырып, Чаллы якларында, Сарман якларында кемәпши. Илназ, синең өчен кечкенә генә рубрика Гали абый гайбәте. Интернеттамы яисә төрле басмаларда синең турында булган мәкаләләрнең исемнәре. Менә монда 4 ничек әйтергә мәкаләнең исемнәре, гайбәтме ул, чынмы, юкмы икәнен әйтергә кирәк булачак. Сөйләп аласың, барысын да алырга кирәк булачак инде. Илназ Бах карьерасын театр актеры булып башлап җибәргән, ләкин актерларга тамашачы белән сөйләшергә ярамагач, җырчы булырга уйлаган. Дөресме бу? Yo, минчә дөрес түгел бу. Мин театрда да уйнадым һәм мин бердә менә бу соңгы сүзне әйтмәсәм, сөйләшергә ярамагач, бу бит инде спектакльдә халык белән сөйләшү үзе бер айрым диалог, конечно. Туры кара каршы уктыга утырып сөйләшеп түгел. Хәлләрне сорап булмый. Әйе. Ләкин мин моны дөрес дип әйтмәсәм, мин әгәр дә бүген дә уйнарга тәкъдим булса, рәхәтләнеп уйнарым. Илназ Бах Элвин Грейның командасына кушылган. Ул пиар менеджер ролендә. Ул барыгызны да 17 май Элвин Грей концертына чакыра. 17 май көнне Элвин Грейның концерты булып узган иде. Син дә нәкъ үзеңнең Instagram битеңдә барлык подписчикларны чакырган идең. Әйе, монда инде без бит инде нәрсә дип әйтәм, теге дошман түгел бит инде ул миңа. Безнең бер инде теге уртак эшебез дә юк, дөресен әйткәндә. Талаша торган әйберебез дә юк. Шуңа күрә мин Элвин Грейның булай менә теге Командасына кушылмадың, ләкин командасына кушылмадым. Мин аның теге иҗатын яратам, тыңлыйм кем әйтмеши. Һәм инде шушы никерне бераз гына минем яктан да ничек дип әйтергә, шушы поддержка булсын дидем инде. Чынлап торып килгәндә ул миңа шушы концертына ләгер өчен тәкъдим иткән пригласительный билетлар. Мин әйтәм, җегетнең ул ягыннан шушындый миңа карата хөрмәте булгач, мин инде шушы яктан гына аңа әйтәм, инде поддержать итим. Әзме күпме булса да минем подписчикларда язылган булса, аны күреп концертка килергә мөмкин. Кибетләрдә тукымалар кыйбат булу сәбәпле Илназ Бахның гаиләсе авылда кирәк булмаган чаршаулардан, пәрдәләрдән һәм сәхнә костюмнар тектеләр. Шуңа күрә киемнәрендә бик еш чәчәкләр төшергән. бу дөрес түгелме, дөресме? Монсы дөрес түгел инде, монсы бит инде мин үзем уйлап кына чыгарга, мине шул бер чәчәкле күлмәгем бар, шушы чәчәкле күлмәкне тем более әле ул чаршаулардан, пәрдәләрдән түгел, матрастан, матрас тышыннан тегелгән дип мин аны әйтәм. Шуңа күрә бу дөрес түгел, бу кибетләрдән монсы инде. Әйдә, соңгысы каян әйләнәсенә килми. Илназ Бахның 3нче малае туган. Җырчы малай алып кайту серләре дип аталган мастер-класс үткәрәчәк. Беренчеләрдән булып мастер-класска Булат Бәйрәмов язылган. Бу дөрес хәл идеме? Язылган да Булат. Бар кызлар кыз булды. Ярый, гастроль графиклары төзелгән микән инде? Кайбер урыннары бар инде, әле теге ничек дип әйтик, төгәл менә шулай итеп инде ясадым дип әйтеп булмый, чөнки минем төрле нидә бара, тәртиптә бара. Кайсыдыр Барс медиа компаниясе белән оештырылган күмәк концертлар бар. Башка оештыручыларның концертлары, мәсәлән, Мәскәүләр белән алар беренче районнарны, шәһәрләрне алдылар. Шулай беренчесе үземнеке оештырылган. Менә шуңа күрә теге график тыгыз. Кайсы якларда күбрәк Илназ Бахны көтәләр икән? Менә бик күп сораулар һәм бик күп тәкъдимнәр килде инде. Башкортстан ягына чакыралар. Менә Алла бирсә, шул якларга план юнәлтергә. Илназ Бах үзе кайсы якларга кирмәскә тырыша, бар бит инде андый районнар. Төрле районнар бар, төрле тамашачы бар. Бераз авыррак точкаларда бар, кем әйтмеши. Хәзер бит конкуренция зур, артистлар бик күп. Ну, торып басып менә төртеп бармак төртеп шушы район, шушы авыл дип әйтә алмыйм мин. Төрле җирләр бар инде. Кайбер вакытта менә шул районга киләсең, халык әйбәт була, икенче киләсең, халык бераз инде сүпәнрәк була. Яки кирсенчә киләсең, бераз халык юк шикелле, икенчесенә килгәндә инжектор. Вак, син теге вакытта менә яхшы итеп реклама ясап киттең, концерттан әйбәт булды. Бу ел менә халык күп килде дип әйтүчеләр дә бар. Шуңа күрә мин теге менә шулар начар, шулар шунда халык җырмый дип бармак төртеп әйтә алмыйм. Яшь гомер, яшьлегем үтмәши. Ялкынга син ташлап китмәши. Йөрәкне яралап гомергә. Телгәләп әрнетеп үтмәши. Менә карап торам да, һәр вакытта да концертларыгызда, чыгышларыгызда балаларыгыз белән киләсез.
балаларыгызны артист иттереп үстерәсез кебек. Гомумән артист тормышына өйрәтәсезме? Сәхнә тормышы ул бик тә кызыклы һәм үзенчәлекле. Ул ничектер менә ни бар анда? Нәрсә әйтим? Аралашу бар. Кешегә ияләшү бар. Кешедән курыкмау бар. Кешедән бит менә ничек дип әйтгәндә әгәр дә ул авылда гына торса, әгәр дә ул бер кайда бармаса, ничектер менә кешедән читләшә бит инде. Ул кыргыйрак шикелле менә бармый, күп сөйләшми торган. Мин балаларны һәр вакытта да кеше белән аралаша торган иттереп, теге киң күңелле булсыннар, артист тормышында белсеннәр. Безнең белән каядыр менә әйтгәндә төзелеш буенча барсак, төзелешендә аңласыннар. Әйтгәндә каядыр матур рестораннарга, бәйрәмнәргә барабыз икән, анда менә ничек иттереп үзен тотарга кирәк. Һәр яктан да балалар инде кичкенәдән ничек дип әйтик, развитый булып үсәргә тиештер дип уйлыйм. Шуңа күрә артист кына ясау түгел, мин алардан беренче чиратта үземнең теләгем башта технический белем аларга кирәк. Мин аларга шунысын әйтеп киләм. Мин инде менә быел шушы мәктәпкә баргач, Алла бирсә, олы малайны инде менә гармонда уйнарга өйрәтергә классына бирәсезләр, гармон классына. Чөнки әгәр дә гармон классында уйнаса, мин шуны тойдым, шуны белдем мин һәм үзем дә бик тә дөрес дип саныйм бу нине. Гармон белән нинди генә компаниядә булсаң да, син инде теге душа компания дип әйтәләр. Бөтен кеше барбыр сине тыңлап, ничек тә булса сине уйнарга сорап бит инде үзүрнең шунда булачак менә. Внимание, гел игътибарлы буласың. Илназ, аңладым, син монда гармон алып килгәнсең. Әйдә, алайса, комаша буламас безгә гармон. Алып киләсеңме? Бу ничәнче гармоның инде? Бу баян. Баян. Ничәнче баяның? Ничәнче баян? Тегеләр инде аның абыйлар уйнап үскән баян. Рубин бар ие, шуннан соң Сәнли жизни бүләк иткән баян бар ие. Гармон бар. Хәзерге көндә баяннар кыйбат. Менә монсы ничә сум тора? Монсы белмим бер 120. Ю, 120 ләп кенә түгел, где-то, наверное, бер 200 тирәсе. Бүләк иттеләрме, үзең алдың моны? Монсын үзем алдым. Нәрсә уйныйсың? Баяннар кыйбат. Төрле баянның үзенең теге машина шикелле бар исеме. Мәсәлән, менә Балони Бурин дип атала. Мин ләкин каяда барсам, теге әйтәләр, Владимир Владимирович Манда дип әйтәләр. Әйтәм, ие шул бүләк итте. Минем инде нәрсә җырлый торган җырым шушы туган темасына багышланган, туганнар темасына багышланган, шушы тамашачыларга да багышлыйсы килә. Аларның да туганнарына барып җитсен. Алар да минем җырлаудан үз туганнары турында уйлап, үз туганнарының теге кадерле булуларын, газиз булуларын аңлап, минем белән кушылып җырлап утырсыннар. Ярый әле, син бар туганым. Киттек, дуслар. Seni minем tuğanım, meni senin tuğanın. Biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta küngel, senin bilen jingel. Tuğan bulgaş rahat yaşarga. Yarı yeli, sin var yarı yeli. Meni var, nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak görüşmesek, haller bileşmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Yarı yeli, sin var yarı yeli, min var nihal tuğanım deyip deşerge. Uzak görüşmesek, haller bileşmesek, yüreğerini bilmimin işlerge. Безнең тапшыруыбызны бизәп китте Илназ Бак һәм туганнарга багышланган җыры белән. Рәхмәт бик зур. Менә шулай. Туганнар темасы бик якын ахыр сүзеңә, ничектер проблемалы дип әйтикмесең, хәзер аңлыйм. Туганнар аралашмый, күрешмиләр, менә шуны күтәрергә теләдем. Шундый моментларны күрү сәбәпле инде туганнар арасында бераз гына тегән низак килеп чыгу сәбәпләре аркасында мәйтем, ничек алай яшәп була ул. Алла сакласын, туганнар бит ни берәү генә дип, инде менә без 3 брат, безнең Үзегездә андый проблемалар юк, менә мин күреп кенә. Йо, без Аллага шөкер, мал мөлкәт, әти малын бүлеп, анда андый темаларга кергән юк безнең Аллага шөкер.
Шуңа күрә мин инде айрым тема белән, абыйлардан чикләшкәнрәк тема белән, кемеши үз эшем белән барам. Җырлау манда шоу бизнес дип әйтгәндә, абыйлар инде үзләре алар техник, берсе фермер, әйтгәндә берсе шушы басуларда төрле нәрсәле ул дөресен әйткәндә мин бик төгәл дә белеп агрегатлар ниләр буенча менә шундый поставка белән шөгыльләнә инде. Уртанча абый инде фермер әйткәнчә үзенең мал-мөлкәте бар, үзенең техникалары бар, басулары бар дигәндәй. Шунда күлләре, урманнарда, шунда үз эшен белеп, үзе нитеп ятайын кортлар белән, бал кортлары асрап менә шулар белән. Шуңа күрә безнең һәрберебездә аерым-аерым шөгыль һәм беребездә теге сөйләшсәк, һәрберебезнең үзебезнең сөяргә темабыз бар, бер-беребезгә кызыклы ниләр, сүзләр табабыз. Сөйләшү арасында ниндидер әйтгәндә өчебез дә бер җирдә эшләп торсак, ул бит кызык булмый. Аннары аның я акчасын, я неен кем әйтмеши, бик күп кеше шушы проблемага, туганнар шушы проблемага килеп бәрелә бит инде. Шуңа күрә мин уйлыйм инде, иң якын туганнар белән бизнес дип әйтәләр бүген көндә эшеңне эшләмәү һәм бик тә якын дустың белән андый эшне эшләмәү кирәк. Чөнки дуслык та бетә, туганлык та җепселәр дә үзлә. Мөмкинлек булса, нинди булса да бизнес ачыр идеңме? Нинди бизнес, нинди Мин булса ачырым, әлегә әйтә алмыйм да, белмим дә. Планда бар. Абыйларың күк фермер. Ул темага түгел, алар белән түгел, андый нәрсә белән түгел. Бер менә уйлап җиргән әйберем бар. Менә башта әле киңәшләшергә кирәк. Ул монда гына эшли торган әйбер түгел, аны башка чит регионда эшләргә кирәк башта, чөнки ул материалны шуннан алып кайтырга кирәк. Дип уйлыйм, бәлкем шул ешеп чыксам, бәлкем булып та чыгар. Җырчы артист булып кына булмый, әле бизнеста ачырга кирәктер дип уйлыйсыңмы? Була, җырчы артист булып та җырлап кына җырлап та була, ләкин ул вакытлыча. Чөнки менә безгә хәтле җырлаган җырчылар да булган бит инде, аларга хәтле җырлаган җырчылар булган бит инде. Бездә шунда булачак. Шуңа күрә ниндидер бер ашыйсы килә бит һаман саен. Яки нәрсә килә, балаларны кешитәргә кирәк. Шуңа күрә инде мин акыл сатып утыра дип әйтмәсеннәр тамашачылар. Эш кирәк. Ничек тә булса, үзеннән соң нидә булса бер из калдырга да кирәк. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Яратырмын гомерлеккә, саклармын сөюемне, җанымның яртысы диеп, беркемгә бирмәм сине. Инде гаиләгә әйләнеп кайтасым килә, ул да булса, син нинди әти икән һәм нинди тормыш иптәш икән? Урынына карап тор дип беләм мин. Булай, Аллаһка шөкер, инде малайлар әти дип торалар. Ия кайтсаң да җигереп киләләр, әти кайтты дип инде китсәң да әти с тобой дип торалар инде алар. Минем белән чыгып китәргә әзер. Кая барсам да урыны беләндер инде мин. Һаман теге матур гына да, әйбәт кенә дә булып алмыйм. Төрле моментлар була. Сүккән чакларында бар. Мин әйтә алмыйм, мин әйбәт кенә әти дип, теге әйбәт дип кенә, теге йомшак кына күңелле әти дип әйтә алмыйм. Урыны белән сүгәм дә, урыны белән кайшында күрсәтәм. Ну, булай инде менә әйтгәндә йодрык белән сугып, ку белән сугып, алай итеп балаларны мин үстердем дип әйтә алмыйм. Менә өстәлгә катырак сугып әйтергә булай инде мөмкин булса, мин ул миннән генә түгел, ул теге балаларның шушы берсе ачу чыгара. Ул әле бит шунсын да истәттем да мин сразу. Ул сине эштәге проблема белән өйдәге проблема бер булырга тиеш түгел бит. Кай вакытта онтылып китләр, мәсәлән, телефонда нәрсәдер әйтәләр дә инде килеп чыкма дип. Шул вакытта малайдан да нәрсәдер эшләп куйган булса, я кичкенәсен обижать иткән булса, я дирәк кенә шунда каһарлаган булса, инде олысына инде постоянно ни шелтәләгеп тора инде. Булай, Илназ, гаиләдә ничек икән хәлләр? Гомумән сездә тормыш иптәшең шулай ук артист, көнләшү дигән әйбер бармы икән, булдымы икән кайчан булса да? Көнләшергә бит әле бернинди сәбәпләр дә юк, булдымы дип булгандыр да инде ул бәлкем бәдрәк вакыт, теге яшьрәк вакытта әле балалар булганчы вакытта хатны эше яшьчак, курчакчак дигәндәй. Бүген көндә мин андый проблема бар дип әйтә алмыйм, чөнки һәм ул кирәк тә түгел. Менә шушының белән дә канагать, шушының белән дә Аллаһка шөкер яшибез, барабыз алга таба. Идә хәзер инде шушы 3 бала да була торып, тагын шушының көнләшү проблемасы нидер теге әйтгәндә Туры килми инде. Алла сакласын, аерылышу проблемалар турында да сөйләшеп нитә торганда, матур гына башланган тормышны нәрсәгә алай бузарга. Гүзәл кызурак микән, яисә Илназ бак микән? Мин кызурак, мин аның белән бөтен яктан да тулысынча килешәм, 100%, 200%.
кызып та китәм шунда, шул вакытта сүнәм дә, ул да әйтеп куя инде, син аңламасаң бу малайларың бер сүгәсең, бер кочаклыйсың дип, менә бәлкем шулай кирәктер дә, чөнки менә малайларның да менә бүгенге көндә әти дип торулары, җанып торулары. Но алар бит йомшак бала, малай итеп үстереп булмый, бит кыз бала түгел. Алар да бераздан шулай ук инде ниндидер теге кырыслыкта булырга тиеш, алардан ниндидер үҗәтлектә булырга тиеш, үз сүзледә булырга тиешләр. Без шаярып яшәбез инде, үз сүзле малайлар булганда, малайларның теге бераз гына киреләнүләре, үз сүзле булулары, мәйтәм нәкъ сиңа ошаган, нәкъ синең кебек мәйтәм дип гүзәлне әйтеп куям да инде. Ой, синнән ягып бетенсе шулайна аша учу җыклау инде дип. Уйнап шаярып куябыз инде шунда. Сезнең гаиләдә бер генә хатын-кыз, 4 егет, ул сезнең артыгыздан карап тора. Нинди бүләкләр ясыйсыз икән тормыш иптәшегезгә? Бүләкләр ясыйсызмы дип. Бүләкләр булгалы инде шунда. Действительно, аңа бик зур рәхмәт. Менә шулай итеп безне бөтенебезне тәрбияләп тора. Бүләккә килгәндә менә ясарга тырышабыз инде. Моментта булса, ул бит әле урында табырга кирәк, җаенда табырга кирәк дигәндәй. Күп вакытта бергә булгалыйбыз. Менә шәп китсә, менә бүген дә әйттем бит, алар минем белән чыгып киттеләр. Шушында каядыр ниндидер бүләкләр алабыз. Мин чит регионга чыгып китсәм, үзем генә шушы күмәк концертлар белән дип әйтегән ниндидер я эш белән чыгып китсәм, шул вакытта алып кайтырга тырышам инде. Бераз хатынның күңеле булсын дип, ул чөнки безнең гаиләдә зур урын алып тора. Иң истә калган бүләк менә. Илназ, рәхмәт, нәмде бүләкне көткән идем, яисә эмоциялар өчен. Аның гомер буе ничек дип әйтегәндә бер зур аюмы, зур мягкий игрушка аласы бүләк итсәләр дип шулай хыялланган инде. Ошондый булсын иде инде, бүләк итсәләр дип, ошондый булсын иде дип. Мин аның инде менә шу без очрашып жүргән арада, мин аның хәтта классикның 8нче март булды микән инде, әниләр көн юк 8нче март булды буга ялгышмасам. Туган көне булдым. Шушы зур мин аңа шушы күп дип, менә үзем хәтле инде. Шуның хәтле зур киң аю аппак аю алып кайтып бирдем миңа. Действительно авырлыгы да бар. Чөнки мен аны машинага куеп кайтканда да ул нәкъ менә шушы урынны алып торадыр, теге бер пассажир урынын алып торадыр. Хәзер дә исән мәлум. Бүләкме исән зур аю безнең залда шулай тора. Инде аның өстендә һәм айлар уйный. Сикершеп атланышып шушы аюда. Аның менә шулай бер хыялы бар иде. Менә ансында хыялын менә ул тормышка ашырдым. Ул үзенең шул кияүгә чыкканчы үземнең машина булсын иде, үземнең менә аерым чыгып йөри торган, без битне тормышны кырып җибәрдек тәген, икебезгә бер машина иде. Икебезгә бер машина булгач, аның да бара торганы бар, минем дә бара торганы бар. Аның күп вакытта мин чыгып китәргә тырышам инде. Машина минем өстендә булгач, ул автобус белән җиргә туры киләдер. Яки шулай буладыр, илтеп куям да, аннары үз эшем буенча барам бит. Ну, ул җайсыз буладыр, вакыт буенча да шуңа күрә инде шушы тормышында хыялга, шушы хыялында тормышка ашырдым яның. Шушы 3нче майга кайткач, машина белән бүләк иткәндә, инде больницадан чыгуга мин түгел, уртанчы малай, әти, әни менә бу сиңа дип, олы малай бирде, олы малай, әни монсы белән сиңа бүләк дип, бездән дип шушы ашкын тоттырды. Инде ул шунда теге башта ышанмаган иде. Аннан соң инде кайткач утырып җыладык да бергәләп шатлыктан. Вот Монда булай иттерәсе килде. Рәхмәт. Алла теләсә кылай кушса, тагын бүләкләр булыр. Самый главный бергә тигез матур яшәргә насыйп итсен. Илназ, сиңа тагын бер рубрика әзерләдек. Ул да булса булды, булмады. Сиңа шулай гына җавап бирергә кирәк булачак. Сорауларны бирәм. Син әзерме? Әйдә, әзер. Хатыныңның SMS-ларын укыганың булдымы? Булды. Кичә ни булганын хәтерләмичә уянганың булдымы? Ул нинди хәлдә жаткан булырга кирәк. Булды, булмады. Булды. Үзең оялырлык чыгыш булдымы? Булды. Instagramda подписчикларны түләүле программалар ярдәмендә арттырганың булдымы? Юк, булмады. Берәр артист белән талашканың булдымы? Булды. Күрәзәшегә барганың булдымы? Күрәзәшегә Булды, булмады. Булды. Тормыш иптәшеңнән акча яшергәнең булдымы? Булды. Бер үк җырны 2 кешегә сатканың булдымы? Юк, булмады. Сәхнәгә кеше киемен киеп чыкканың булдымы? Кеше киемен. Булды. Бик теге шын ихлас җавап бирдең һәрберсенә, минем уйлавымча. Кичә ни булганын хәтерләмичә уянганың булдымы? Бу яшь вакытта булгандыр иде. Анализ ясыйбызмы бу сорауларны? Анализ. Булды, бик каты иттереп арып ятсаң, хәтерләмәслек состояниедә дә кемәтмешли иртә белән уянсаң, нәрсә булсын дипчә. Бу зур гастрольләрдән соңдыр инде. Зур гастрольләр. Ярый, аңлашылды. Берәр артист белән талашканың булдымы? Безнең шул бераз гына шул аңлашылмаучанлык килеп чыгды, аркасында гына бер
ситуация болып алды. Бұлай біз анда соң енді аңлаштық. Все нормально. Бұлай болған күнде дұшман недір фәләндір мен бір кімнен де алай айта алмаймын. Тағын қызығы ол да болса тормыш иптешіңнен ақша яшіргенің болды ма? Бұл енді неше болмасын, ол бетінде теге на черный день деп айталар бетінде не біздің тілде. Қазірде бар ма әлі андай моментлар? Сан ол бетінде керек боларға мүмкін менгілік нәрсе қатыннан ақша сұрап отыру деген сөзді өзі. Біздің конечно бар, үйдегі айырым бір жошы біздің семейный бюджет деп айтегенде біздің бір қашанда санап алған жоқ, санап тыққан жоқ. Білеміз, көпме нәрсе бар екенін, көпме кімге нәрсе керек, нәрсеге керек болсаңа, нәрсе үшін нетесін деп біздің айтып. Отчет жоқ. Жоқ, отчет жоқ. Міне керек, мен алып шығып кете. Ол да мен де андайға нету көр біздің. Бұлай енді кісәде бір кім айтмышы кемінде де бір 5-10 сом жерге тиішінде әрбір ратнаңдыр деп ойлаймын. Көрезәшіге барғаның болды ма? Менә мұнсын білесім келе, Илназ бақ неше берген екен көрезәші янында? Ол көрезәші деп мен мен шул қазір әбейлеріне не біз мен сәлемәтлік бойынша ғана бардым. Сәлемәтлікні өзімнің теге біраз ғана позвоночек белән проблема келіп шыққанда шул вакытта ғана мен теге менә кайчан өйләнәм, мен кайчан кеше битен шулай бар, машинасы буламы, баласы туамы, нәрсәсе була, акчасы, бизнесы Күз тигәнме, юкмы? тигәнме, менә шул күз тию буенча да мин шул эшкерлегә генә барганым бар. Мин инде тек именно шушы гадалкага, күрәзәчегә синең әйбереңне кулыңа карап, мында кофе ясапмы дигәннән кеше җире бит шундыйларга. Күз тигәне бармы? Бардыр инде біз битен сахна кешесе булгач, анда монда җиребез күз тия торгандыр инде. Шуңа күрә мин кая барсам да бисмиллаһ әйтәм дә чыгып китәм, кая керсәм дә бисмиллаһ әйтеп керәм. Шуңа күрә шушы әзме күп булса да шушы бисмиллаһ сүзләре саклый торгандыр. Илназ, синең турында китап иҗат итсәләр, ул китапның исеме нинди булырга тиеш икән? Бу сорауга Дамир дөресен әйткәндә уйлаганым да юк. Китап турында бер хыялым бар, бәлки, ләкин әле бу арада гына түгел. Матур иттереп шушы минем тормышка кагылышлы, минем иҗатка кагылышлы, минем шушы җырларымны иҗат итү, мен бит инде күп җырларны үзем иҗат итеп, үзем башкарам. Шушы темага карата менә кичкенә генә булса да бер китап, бер шундый нәрсә итәс килә менә. Менә ул китапның эчтәлеге нәрсә турында булырга тиеш икән? Минем тормыш, минем иҗат һәм бүгенге көндә минем яшәешнең бер эзе булырга тиеш нәрсә. Димәк, китап булырга тиеш, әйдә исемен дә уйлап табып карыйк. Яшәү буенча эксплуатация монда ничек аталар? Юк, инде ул бит психологический була. Артист булырга теләсәң, Ул бит инде алай дип артист булырга теләсәң дигән нитуге. Ул бит бах һәм аның нәрсә тормыш. менә бит. Ул бит теләсәң дип син бит халыкка андый исем белән бирәсең икән, ул дидер теге психологик яктан мен кемгәдер акыл сатам дигән, акыл өйрәтәм дигән була. Бөтен кешенең бит тормышы минеке шикелле булырга тиеш түгел. Кызу жанлы бахның кызу жанлы түгел, кызу канлы или кызу жанлы да яр иде. Кызу канлы бахның Тормыш юлы. Кызу канлы бахның тормыш юлы ие. Яисә, гомумән, кызу канлы бах. Кызу канлы бах. Менә шундый китап булыр ала бирсәм. Малайлар. Ярый, рәхмәт. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тутып кара. Син үзеңнең тамашачыларны, үзеңнең синең иҗатыңны яратучыларны беләсең. Алар кемнәр икән? Кызлар, яшь кызлар, яисә апалар, әбиләр. Кемнәр икән хәзер күбрәк? Бүгенге көндә минем җырлар бит тормыш темасына кагылышлы. Бер күрешү, бер гомер, мәсәлән, шушы туганнар темасы дип әйтгәндә, их бу дөнья куласа, узган гомер узар инде менә шушы җырларга килгәндә, аңлай йөрәгемне инде ул мәхәббәт темасы, әмма дә ләкин барбер мәхәббәт ул ничә яшьтә генә булсаң да мәхәббәт булып кала инде ул. Аның бер качан да маркасы бетми. Һәм менә шушы җырларга килгәндә, минем бүгенге көндә элегрәк яшьләр булса, бүгенге көндә мине җиктер урта буын, өлкән буын күбрәк тыңлыйлар дип беләм мин, ышанам. Һәм ул миңа плюс та бер яктан. Барбер безнең әле яшьләр бүгенге көндә индидер кызу темплы җырларны яратсалар да, мәхәббәт темасында индидер шундый әйтгәндә бии торганрак темаларга җырлар яратсалар да, киләчәктә алар да өлкән кеше булалар, алар да урта буын кешесе булалар, алар да шул тормышка бәрелеп килеп бәреләчәкләр, шушы тормыш темасына бәреләчәкләр. Шуңа күрә бүген яшьләр арасында ук бүген ничектер мине теге алар белән темада уртак бер фикердә булмасам да, киләчәктә алар бар минем белән уртак фикердә булачаклар. Тамашачылар килгәндә действительно мин шул урта һәм өлкән буын күбрәк Апалар, әбиләр.
Абыйлар бар әле, апалар әбиләр генә түгел, син берек та. Абыйлар бар, менә шушы туганнар темасын гына алсаң да, менә миңа иң рәхмәт сүзләрен әйтеп килгән кешеләр ул ир-ат кешеләре. Илназ, син үзең бит җырларны иҗат итәсең, гомумән синнән җырны сатып алу кыйбатка төшә микән? Сатып алу кыйбатка төшәме дип минем тормыш бар инде, шулай инде ул минем иҗат җимешем. Шуннан соң аның тагын бер яхшы ягы бар. Җырны сатып биргәч, яки җырны сатып алган кеше, ул менә җырны сатып алган кеше, мәсәлән мин үзем шулай җырны алам икән башка автордан, мин ул җырны ничек тә кеше итәргә һәм ул җырның алган акчасын кире кайтарырга дигән максат белән эшлисең. Кыйбатмы соң гомумән? Аның бәяләре ничек каян чыга? Мин 5, 10 менә шушы аралыкта инде. Мин кайбер менә шу 5, 7, 10 булырга может инде. Ну, кимендә 5тән башлыйм инде, чөнки теге кешенең беренчедән состояниесенә дә карап, кеше бит әле студент та бар, әле башлап җибәрүчеләр дә бар. Алар сиңа каян андый күп акча аласың? Чөнки мин ул тормыш тәҗрибәсен үзем үткән кеше. Менә сәхнәгә менеп баручы яшь кенә Илназ Бахны әле хәтерлисеңме? Хәтерлим. Нинди принциплар барлыкка килде икән менә бу еллар эчендә? Нәрсә эшләмәскә, кем белән аралашмаска, нинди принциплар барлыкка килде? Кем белән аралашмаска дип инде Юк, гомумән үзеңдә нинди принциплар? Көндәшләр күп инде ул. Көндәшләр күп. Аларны белеп тә бетереп булмый кай вакытта, алар синең янда матур итеп сөйләшеп, матур итеп кенә син белән теге воспользоваться итәргә мөмкиннәр шуңа күрә. Принциплар дип инде менә Имек бөтен кешегә ышанмаска дигән принцип бар. бөтен кешегә ышанмаска, бөтен кешенең дә сүзен тыңламаска. Шундый принциплар янда действительно кемгәдер довериеларда бетте. Менә действительно андый кешеләр дә бар. Шушы тагын принципларга килгәндә менә иң авыр принципларның берсе шу халыкка ярарлык, халык яратырлык һәм халыкның күңелендә мәңге уелып калырлык җыр эшләү менә ул бер үзе бер хыял да, үзе бер принцип та ул менә. Менә шундый принцип көннән-көн арта, көннән-көн хыялның менә шу ясау, шушы хыялны тормышка ашыру принцибы бар. Менә хәзер татар эстрадасына әкрен генә үзенең адымнарын ясап килүче яшь артистларга нинди киңәшләр бирердең икән? Аларны бу сорауны миллион тапкырлар бирәләр инде. Киңәш нәрсә? Менә миңа мәсәлән. Син бит инде чыктың бит инде яшь кына адым түгел, син ничә ел җырлап йөрисең? Бу әйтеп әйтергә уялырга кирәк. Яшь җырчыларга нәрсә дип әйтим? Курыкмаска кирәк. Беренче чиратта курыкмаска гына кирәк икән. Действительно, әгәр дә талантым бар икән, тавышым бар икән, нидер шушы халыкка җырны җиткерә алу сәләтем бар икән, курыкмаска кирәк. Калганы әлбәттә инде анда мин бүген бер җырлыйм да, икенче көндә мин инде йолдыз дип хыялланып, алай ул йолдыз тиз генә кабынып, тиз генә сүнәргә дә мөмкин. Шуңа күрә иң авыры тотынып тору, балконың бернинди авырлыгы юк. Әмма ләкин шушы яшь артистларга шушы үзләренең матур җырлары белән тамашачыны җәлеп итү һәм шушы тамашачыны аларга бирәсе энергетикасында теге менә шуңа бирергә әзерләнеп туру кирәк. Менә яшьләр шуннан курыкмасын, шул кирәк. Самый главный. 5 кенә кеше буламы, сине тыңлаучы, 10 кеше буламы, 50 кеше буламы, 500 кеше буламы, курыкмаска кирәк. Шушы 500 кешегә дә, 5 кешегә дә, 3 кешегә дә син үзеңнең шушы аларның мәхәббәтен югалтмас өчен шушы энергетиканы бирә кирәк. Дуслар, шулай итеп Илназ Бах белән аралаштык, серләрен белдек, бильярд уйнадык. Сиңа үзеңә ошадымы? Бик тә ошады. Дамир тагын бер кат әйтәсем килә, күрешүгә, очрашуга рәхмәт. Мине сайлап, синең белән күптән сөйләшкән юк. Концертларда миннән килеп сорау биргән юк. Синең шуңа күрә вакытыгыз булуына карамастан да син мине шулай итеп идән тартып чыгардың. Бик зур рәхмәт. DMTV-ларга, тамашачыларга тагын бер кат рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр концертларда көтеп калам. Дуслар, шулай итеп саубуллашабыз. Пока-пока. Пока-пока. Бүгенгә менә шулар яңалыкларны сөйләдем, яңа клипларны тәкъдим иттем. Репортажны да карадык. Димәк, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашыйк. Сезнең белән тапшыру барышында мин Лилиана Ирназарова идем. Пока-пока.